Дорогие илишевцы и гости района, всего несколько дней осталось до Нового года. Уходящий год для всех нас был непростым. Непростым он был и для бюджета муниципального района. Но благодаря своевременной уплате всех налоговых и бюджетных платежей мы своевременно смогли исполнить все наши бюджетные обязательства. Дорогие илишевцы, пусть 2021 год принесет вам только добра, успехов в работе и благополучия вам и вашим семьям. Hürmetli rayondaşlar, bugün 2020 yılına Pensiya fondu o'zining 30 yıllık yubileyin qarşı ala. 30 yıl içinde bizim pensiya fonda bir ko'p o'zgarishlar bo'ldi. Davlat xo'jalari aralashildi. Ekonomika strukturalari olishindi. Yangi texnologiyalarga kirdik. Biz pensiya fondini boshlagan davrda ruchkadan, qalamdan, qog'ozdan hozir kompyuterga, internetga ko'chdik. Şol davr içinde nindigina davrlar o'tsa da bizim pensiya fondi работниклары халыкка ихтибарлы, namuslu, tırış hizmetini saldı. Әлеге вакытта biz pensiya fondu 11 меңнән артык халыкны хезмәтләндерәбез. Аннан башка 6-7 мең кешегә бүтән пособиялар түләйбез. Иң быел нинди генә авыр ел булса да, bütün балаларга 7 меңнән артык балага biz төрле пособиялар түләргә өлгәштек. Безнең pensiya fondu эшчәннәре шын дөресен әйткәндә, алар медработниклар күк алгы фронтта эшлиләр. Ни өчен дигәндә, безгә төрле кешеләр мөрәҗәгать итә. Алар арасында төрле ширлеләр булырга мөмкин, инфекция белән дә киләләр, бүтән төрле авырулар белән дә. Шул ук вакытта безнең кешеләр берсе дә аларның мөрәҗәгатен кире какмый, кабул итә, яхшы итеп хезмәтләндерергә тырыша. Шуның өчен мин аларга иң беренче шушы хезмәтләр өчен сәламәтлек теләрим, семья бәхете и бер барлык теләкләр тормышка ашсыннар. Хөрмәтле пенсионерлар, сезгә дә әйтәсем килә. Бүгенге көндә сезгә сәламәтлек, озын гомер, күп итеп, озак итеп, яхшы итеп пенсияларыгызны озак еллар алырга язсын иде. Барыгызга да яңа елда уңышлар, сәламәтлек һәм бәхет теләйм.